Бүген без сөйләшәбез тәрбия турында. Кайсы бер темалар турында без бер тапкыр гына түгел, күп тапкыр кабатланып кире кайтабыз. Ләкин һәрвакыт без инде аны яңа яктан, икенче яктан яктыртабыз, икенче дәлилләр кулланып. Аллаһ Тәгаләнең илчесенең хәдисендә килә, исән сүзләрендә әтисенең баласына биргән булган иң зур бүләге ул тәрбия. Ни өчен? Чөнки без балаларга калдырган ниндидер материал әйберләр мирас инде без теләсәк теләмәсәк тә кала. Ниндидер эш әзерләп бирергә, ниндидер материал әйберләр бирергә, акча булсын яисә калган әйберләр. Ләкин алар бөтенесе без уйлаганча кешенең кулында түгел. Алар бер көндә барлыкка да килә, бер көндә юкка да чыгарга мөмкиннәр. Чөнки алар Аллаһ Тәгалә кулында, бөтенесе Аллаһ Тәгалә юлларын ачса, ул кешегә файда китерә бу мал. Юлларын ачмаса, ул аның өчен зарар гына булырга мөмкин. Һәм тәрбия кеше белән һәрвакыт үзендә. Һәрвакыт тәрбия, тәрбияле кеше һәрвакыт тәрбияле кеше кыла торган гамәлләрне кыла. Ә инде тәрбиясез кеше кайчан аның гамәлләре килеп чыгарга мөмкин, тышкы кыяфәте белән тәрбияле кешенеке кебек, ләкин асылда ул бар, барының ахыры булып бетә тәрбиясез кешенең. Бу иң зур капитал кеше өчен бирелгән тәрбия, чөнки ул гомерлеккә һәм гомер буе кешеләр кешеләр дә аның белән разый була, тәрбияле булса һәм тиеш тәрбия алган булса, Аллаһ Тәгалә аның белән разый була. Һәм ул ирешә бу дөньяда тормышта, бу тормышта да уңышка ирешә, һәм инде иң мөһиме, ул ахирәттә тормышка ирешәчәк. Без никах укыганда һәрвакыт искә төшерәбез, әти-әнинең бала туганнан бирле вазифалары барлыкка килә. Аллаһ Тәгалә тарафыннан йөкләнә андый вазифа. Күркәм исем кушу ул инде гади вазифа булса да, алга таба иң төп вазифа ул инде тәрбия бирү үзенең баласына. Һәм вазифа кайчан гына бетә? Кайчан без балаларыбызга үзебезнекенә тәрбия бирәбез, дини тәрбия. Әгәр дә ул малай булса, без аңарга шундый ук дини тәрбия һәм дөньяви тәрбия алган, тиешле рәвештә алган тәрбия алган хатын тапканчыга кадәр, яисә безнең кыз була икән, без аңарга инде шундый ук үзебез балабызга дини тәрбия бирәбез һәм шундый ук дини тәрбия алган, аның өчен ир табу безнең өстә вазифа булып тора, чөнки алар шайтан шулай йокламый. Аллаһ тарафыннан иң яратылган гамәлләрнең берсе никах булып торса, иң яратылмаган, рөхсәт ителгән, ләкин иң яратылмаган гамәлләрнең берсе ул инде булып тора талак. Шуңа күрә, яисә бер кеше кавышмый, я кавышса, кавышканда күп була. Аларның күбесенең сәбәбе шул тәрбия җитмәүдән. Чөнки күп вакытта ир-егетләр уйлыйлар, хатын-кызлар да инде уйлый, монда ир-атлар күбрәк белән шул темага ул күбрәк ярата сөйлибез. Күп вакытта кеше уйлый, гаилә тормышы ул гел рәхәтлектән генә тора. Ул ягы әлбәттә бар, гаилә тормышында рәхәтлек тә күп. Ире өчен дә, хатыны өчен дә, балалар өчен дә. Һәм аларны бүтән җирдә алып та алмый андый рәхәтлекне гаиләдән башка. Ләкин гаилә тормышы ул күп вакытта кеше күз алдында тотмый. Ул зур сәяхәт дип әйтергә кирәк, гомер озагына кадәр сузыла торган сәяхәт. Ул бик на длинную дистанция дип әйтергә кирәк. Анда ничектер хатынны алып килеп хәзрәткә, хәзрәт сөйләшә минем хатын белән дип кенә проблемалар чишелми. Шуңа күрә кайчан ул була, кайчан гомере буе кешегә тәрбия бирелгән һәм ул төрле тормыш ситуацияләрендә, төрле очракларында ничек Аллаһ Тәгалә аның белән разый була һәм ничек итеп кешеләрне җәберләмәскә, аларга зыян китерми рәвештә гамәлләр кылырга өйрәнү. Менә бу бөтенесе тәрбия. Бу бер көндә генә була алмый. Тәрбия булган кешенең һәрвакыт тормышында яхшы вакыйгалар була. Яисә аның вакыйгалары яхшы булмаса, нәтиҗәсе максималь яхшы була. Тәрбия җитмәсә, кеше WhatsApp-тан сорый башлый, бу очракта миңа ничек эшләргә? Ул вакытта соң инде кеше көтеп тормый син анда җавап, җавап биргәнне сиңа. Яисә син китапны укып чыкканыңны. Тәрбия ул кешенең үзе белән. Ул автомат рәвештә эшләнә торган эшләр. Һәм иң мөһиме тәрбияләрнең, ул инде дини тәрбия. Әгъузу билләһи минәш шәйтанир раҗим. Фәәлһәмәһә фуҗураһа вә тәкъваһа. Кад әфләхә мән зәккәһә вә кад хаба мән дәссәһә. Әш-Шәмс сүрәсендә килә кешене, җанны Аллаһ Тәгалә яраткан һәм аларга биргән бозыклык та һәм биргән тәкъвалык та биргән. Кешене Аллаһ яратмаган фәрештә итеп, гел тумыштан кеше ике гамәлләрен дә кыла торган итеп яратылган. Ике юлга да кереп китәргә мөмкин кеше. Аның үзеннән тора. Мөмкинчелекләр бирелгән ике юлга да кереп китәргә. Һәм кем эш эшли үзенең нәфсе өстендә, бәләкәй бала үзенең нәфсе өстендә эшли алмый, аның инде әти-әниләр аның белән шөгыльләнергә тиеш. Шуңа күрә башта әти-әниләр, соңыннан кеше үз өстендә эшләмәсә, чистарыну ягында эшләмәсә, кем чистарыну ягында эшләсә, бу аятларда килә, ул уңышка ирешә, ә кем инде эшләми, ул инде төшеп кала, югала. Югала бу тормышта һәм инде кыямәт көнендә дә аңарга җавап бирү бик кыен булачак. Әгәр дә ул эшләмәсә, чөнки тәрбия булмаса, кешенең шушы икенче ягы өстенлек ала. Ул якка ярдәм итүчеләр әз түгел, алар кешеләр арасында да бар, шайтаннар да йокламыйлар. Һәм инде икенче шундый ук мәгънәдә килә аятлар Әгълә сүрәсендә, Әгъузу биллаһи минәш-шайтанир-раҗим, Кад әфләхә мән тәзәккә вә зәкәрә исмә раббихи фәсаллә. Кем уңышка ирешә, уңышка ирешә шул, кем шулай ук чистарыну өстендә эшли. Һәм нәрсә эшли? Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен зикер кыла һәм намаз укый. Монда инде күрсәтелә инструменты да. Бу инде бала дөньяви тәрбия дә, дини тәрбия дә кирәклеге турында кешенең уңышка ирешүенә ирешү максатында. Һәм без алда әйткәнчә, никахлашу гади генә мисал түгел, чөнки менә бу никахны күп вакытта кеше аңлый, ниндидер бер процедура килде, нәрсәдер бер имам укый тиз генә, алар нәрсә турында уйланып утыра һәм мәгънәсен аңламый. Ни өчен без әйтәбез, дини малаең булса, дини хатын аңарга табырга кирәк. Яисә дини хатын булса, аңарга дини малай табып, дини кияү табырга кирәк. Чөнки алар икесе дә бер-берсе алдында гына алмыйлар өстенә ниндидер җаваплар алалар, алар алалар Аллаһ Тәгалә каршысында. Яхшы мөнәсәбәт ул Рум сүрәсендә килә, бер-берегезгә ир белән хатын буласы кешеләр, бер-берегезгә яхшы мөнәсәбәттә килегез, яхшы мөнәсәбәттә булыгыз. Бу Аллаһ Тәгаләнең тулы әмере, ир хатынына начар мөнәсәбәттә була алмый. Чөнки Аллаһ Тәгалә кушкан яхшы мөнәсәбәттә генә булырга. Һәм инде хатын да начар мөнәсәбәттә була алмый иренә карата, чөнки Аллаһ Тәгалә кушкан, аның әмере ике якына тигез кушкан. Бер кешегә генә түгел, бер якка гына түгел. Шуңа күрә төп вазыйфа Аллаһ Тәгалә каршысында алалар бер-берсенә яхшы мөнәсәбәттә булырга. Һәм бу турыда хәдистә дә килә. Аллаһ Тәгаләнең илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, ир-ат турында бу очракта ир-ат кем өйләнә, алар карыйлар, нәрсә өчен, ни сәбәпле өйләнәләр. Беренче малына, икенче нәселенә, өченче матурлыгына һәм дүртенче диненә. Һәм инде азагында килә фәсфәр бизәти дин. Тәрибәт ядәк. Аллаһ Тәгалә илчесе әйтә, нәтиҗә ясап бу хәдистә сайлаганда сайлар, сайла өстенлек бир кемгә? Диненә. Хатынның булачак диненә, хатынына. Хатынның диненә. Улың, улыңда тузаннар булсын. Бу инде киресенчә мәгънәдә әйтә торган сүз. Алай булмасын дип, чөнки алай сайламасаң, кулың тузанда булу дигән сүз гарәп телендә аңлата инде кыенлыкта калган, мохтаҗлыкта калган. Юлда да вакыт юк, кеше гомер буе көне-төне эшли. Шундый каласы килмәсә, бар икән бай динсез, сайларга кирәк, бай һәм динсез икән, ул вакытта инде бай һәм динсез сайласаң. Ләкин байлыгы бар, динле динсез икән, без уйларга тиеш икенче хатын турында. Яисә матур икән, дине юк икән, уйларга кирәк динле хатын турында. Нәселе бар, дине юк, шулай ук без сайларга кирәк дине. Дингә без өстенлек бирергә тиеш. Дин булганда, малы булса артык булмый. Дин булганда, матурлыгы булса артык булмый. Дин булганда, инде нәселе булса артык булмый. Ләкин дине булмаса, безнең бөтен тормышыбызда мал да кирәк булмый, нәсел дә кирәк булмый, матурлыгы да безне шатландырмый. Чөнки дине булмаганда, Аллаһтан курыкмаган кеше, ул инде теләсә нинди икенче хәдиснең мәгънәви тәрҗемәсе, Аллаһтан һәм кыямәт көненнән курыкмаган кеше теләсә нәрсә эшләсен дигән. Чөнки ул курыкмый, аның чикләре юк. Шуңа күрә без дини тәрбия бирергә тиеш балаларыбызга. Никахта без үзебезнең ике баланы бер-беребезгә өйләндерә алмыйбыз. Бер мөселман гаиләсе әзерли ир-атны, икенче мөселман гаиләсе әзерли хатын-кызны. Һәм дин тәрбиясе дигәндә, ул инде дин-дин дип кенә торганга карап кеше динлегә әйләнми. Без аңлатырга тиеш, аларның күңелендә булырга тиеш, автомат рәвештә алар һәрвакыт үзләрен мөселман санарга тиеш. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең әмере, әмере дип туры әйтелгән сүзләре бар, Гыймран сүрәсендә, Әгъузу билләһи минәш шәйтанир раҗим, Иннәд-динә гыйндаллаһил ислам. Аллаһ тарафында бер генә дин бар, хак дин, ул ислам. Шуңа күрә безнең тәрбия шуңардан гыйбарәт, көн артыннан көн без тәрбиягә тиеш бер Аллаһ Тәгаләгә иман китерүне, аңарга гына ышанып яшәүне. Һәм без аны өйрәтергә тиеш гомер буе, бәләкәй чактан башлап, никахка никахлашкач кадәр. Аннан соң инде алар үзләре зур кешегә әйләнә, үзләре балаларын тәрбияләүгә күчәләр. Шуңа күрә дини тәрбия дигәндә без бирергә тиеш төп аңлауны, хак дин бер генә һәм ул безнең ислам дине икәнен. Һәм инде дөньяви тәрбиянең бер өлешен генә без карап китәбез, калганнарын алга таба икенче вәгазьдә дә сөйләшербез. Ул дин белән бик бәйле, тәрбиялән, тәрбиянең нигезе ул инде холкыбыз, балабызның холкы өстендә эшләү. Олы кеше үзенең холкы өстендә эшли инде. Һәм безгә мисал булып тора, монда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мисал бирдек, тормыш юлы һәм аның холкы. Ул нинди булган? Гыймран сүрәсендә шулай килә, Син аларга карата йомшак булдың. Әгәр дә син катгый булган булсаң аларга карата, алар синнән качкан булырлар иде. Алар белән киңәш, Эшләрең турында аларны гафу ит. Һәм бер карарга килсәң, киңәшлек кыласың инде, алып бер Аллаһка гына тәвәккәл ит. Һәм менә шул бер аятьтә без күрәбез, нинди тәрбия булырга тиеш. Безнең пәйгамбәрбез булган йомшак. Һәм аны кем сира һәм тормыш юлын өйрәнгән, күп мисалларда күрә ала, һәм ул башкача динне тарату да алмаган булыр иде. Чөнки Ул бит гади кеше, иң көчле кеше булмаган Мәккәдә. Һәм ул берүзе, алар күп, мөшрикләр. Шуңа күрә ул күп вакытта шундый алга сөрелә, кылыч белән таратылган дигән кебек. Ислам дине кылыч белән таратылмаган, чөнки аның башында торган пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәм ул динне тараткан яхшы юл белән генә, һәм ул бит Гомәр радиаллаһу анһуга караганда күпкә көчлерәк кеше булган. Ул аны ничек көчләп дингә китерә алсын? Ул дога гына кыла торган булган, Аллаһтан сорап, Гомәрне динне куәтләүче кеше итеп кыл дип. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы йомшаклыгы өчен бу догасын аның кабул иткән һәм күп еллардан, бер алты еллар үткән булса да инде, Аллаһның рәхмәте белән дингә килгән Гомәр радиаллаһу анһу. Шуңа күрә без күрәбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәм ул нәрсә белән шөгыльләнгән? Бүгенге вәгазьнең темасы белән шөгыльләнгән төп эше аның булган тәрбия. Ул шифа белән дә ул кадәр каты шөгыльләнмәгән, һәр кешегә дога да кылып утырмаган. Чөнки аның белән гарәп алып ярымостровында гарәпләр күп булган, һәрберсенә дога кыла башласаң, шуның белән гомер дә үтеп киткән булыр иде. Булган андый очраклар, ләкин төп эшен ул үзен күргән тәрбия бирү белән. Тәрбия биргән һәм йомшак булган, йомшак кешелекле кешеләрне куйган җитәкче итеп. Ә инде дорфа кешеләргә андый эшләрне ул үзе тапшырмаган. Шуңа күрә без балаларыбызны тәрбияләгәндә дә, ни өчен бүген искә төшергә кирәк, бүгенге көндә алга сөрелә инде безнең шундый катгый булу, крутикларны тәрбияләү инде. Бөтен кешене өстеннән ерып, бөтен кеше арасына ерып кереп китә, үзенекен тартып ала, бүтән кешегә каламы юкмы аны кайгыртмый, миңа гына булсын. Мин генә дөрес, миңа гына булсын. Һәм бу кызганыч каршы Төп шундый юнәлешкә әйләнеп бара. Ә безнең пәйгамбәребезгә карасак, динебез андыйга безне өндәми. Ни өчен? Чөнки без тәрбия биргәндә уйларга тиеш, ул кешеләрдән тартып ала алсын, үзенә генә байлык җыйсын, үзе генә өстен булсын дип түгел, ә Аллаһ Тәгалә аның белән разый булырмы, юкмы? Һәр этабында тормышның, һәр адымында. Һәм аның һәр адымы пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм эшләгән эшләренә ошаган рәвештә булырмы, юкмы? Шуңа күрә аларны без карасак, йомшак кешегә Аллаһ Тәгалә көтмәгән җирдән икенче җирдән бирә һәм ул турыда хәдистә килә. Аллаһ Тәгалә йомшак, йомшак дигәндә уйларга кирәк түгел, ниндидер беткән түбәнчелек сыйфаты. Рафикун, йомшак, көчле кеше генә йомшак була ала. Әшәке. Әшәке, күңелендә әшәкелек булган кеше, ул яисә аның күңеле киң булмаган кеше йомшак була алмый. Йомшак булган, Аллаһ та йомшак һәм йомшаклыкны гына ярата. Һәм йомшаклык өчен, яхшылык өчен бирә. Нәрсәне бирә? Бүтән бер нәрсә өчен бирмәгәнне бирә. Бүтән бер нәрсә өчен бирмәгәнне була. Һәм без инде Коръәннең күп җирендә беләбез, әгәр дә Аллаһ Тәгалә безне яклаучы булса, беркем безне җиңә алмый. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безне калдырса, нинди генә крутик булсак та без, нинди генә калдык кешеләр булсак та, нинди генә куәтле кеше булсак, тагын да көчлерәк кеше булачак. Аллаһ Тәгалә җибәрәчәк. Кыланып йөрмәсен өчен, тәкәббер булып йөрмәсен өчен, иң шундый кешегә тормышыбызда күргәнебез бар, һәрберебезнең дә каяндыр килеп чыгачак. Кешегә артык каты күтәрелгән, ләкин йомшак булса кеше, Аллаһ Тәгалә һәрвакыт аңарга ярдәм итәчәк. Һәм инде тәмамлап әйтеп китерәсе килә Аллаһ Тәгалә илчесенең тагын бер сүзләрен. Мәрхәмәтле булыгыз җирдәгеләргә, һәм сезгә карата мәрхәмәтле булыр кем күктә. Бу инде күз алдына тора, күк дигәндә, ул анда күктә утыра дигән дигән сүз түгел. Бу иң өстен зат сезгә карата мәрхәмәтле булыр кыямәт көнендә. Шуңа күрә без тәрбия биргәндә тырышырга тиеш. Иң беренче уйларга Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи мисалын күз алдына тотырга һәм Аллаһ Тәгалә кем белән разый була һәм кем белән ул беркайчан да разый булмый. Һәм инде безгә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз насыйп итсен, Аның ризалыгына ирешерлек гамәлләр генә кылып яшәргә. Иманлы балалар тудырып, иманлы балалар үстереп, иманлы кешеләргә белән аларга, аларга никах кылырга безгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен.